Аграр дәресләрне мәктәп эскәмиясеннән 1 сентябрьдән Татарстан мәктәпләрендә аграр класс булдыруны гамәлгә ашыру башланды. Яңа уку елында әлеге республика программасына Зәй районыннан 2 авыл Сәүләй һәм Кадыр мәктәпләре кушылды. Сәүләй мәктәбенең 7 сыйныф укучыларына 1 дәресне Казан уку йорты белгечләре үткәрде. У них будут преимущества при поступлении в аграрные вузы. И вообще эта программа рассчитана на то, что дети заинтересуются аграрными профессиями и останутся на селе, будут специалистами сельского хозяйства. Аграр класслар Агрокөч холдинги ярдәме белән булдырылды. Максаты балаларны кичкенәдән авыл хуҗалыгы белгечләре буларак әзерләү. Программа 4 елга исәпләнгән. Дети тянутся к аграриям, и среди них, так как они еще и живут в селе, поэтому это будет очень популярно. Мондый дәресләр укучыларның үзләренә дә ошый киләчәктә бәлки авыл хуҗалыгы юнәлешен сайларбыз диләр. Этот урок очень интересный, и я рада, что к нам приехали из Казани такие замечательные учителя. Я думаю, что кто-то из нашего класса благодаря этим урокам выберет профессию аграрию и будет на них учиться. Аграр сыйныфлар республиканың 6 район мәктәпләрендә ачылган. Аның буенча айга бер тапкыр Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясе һәм Казан дәүләт аграр университеты укытучылары махсус дәресләр уздырачак. Моннан тыш атнага 3 тапкыр онлайн укулар оештырылачак. Адилә Берханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.